Һәйин, хөрмәтле тамашачылар. Шәрик клубында көтелеп алган кунакларга көтелмәгән сораулар тапшыруның яңа чыгарылышы. Һәм бездә бүген кунакта Аяз Гыйләҗев исемендәге Чаллы Татар дәүләт драма театрының артистлары Чулпан Арсланова, Алсу Гыйльманова һәм Фердинанд Насретдинов. Хәерле көннәр, бик шатбыз сезне күрүебезгә. Хәерле көннәр, исәнмесез? Ничек сезнең хәлләрегез? Исән-сау килүегезме? Аллага шөкер. Инде беренче соравым тиздән Казанда сезнең гастрольләрегез булачак. Гастрольләргә әзерлек яхшы барамы? Аллага шөкер, бик яхшы бара. Һәм инде без 14 февральдән 3 көнлек гастрольгә киләбез. Һәм менә нәрсә әйтәсе килә? 14 февраль бит әле ул гашыклар көне, шулай бит. Менә бу инде әлбәттә безнең тамашачыларыбыз яраткан хәләл җифетләренә бик зур бүләк ясый алалар. Һәм инде 14 февраль көнне безнең музыкаль комедия Фәтхи Бурнаш яшь йөрәкләр спектакленә килеп, рәхәтләнеп, ял итеп китә алалар. Анда безнең уен көлке, җыр бию белән үрелеп бара торган музыкаль комедия мәхәббәт турында. Рәхмәт. Әкәгә нинди спектакль? Фердинанд. Тагын 17 көнне, 16 көнне Булан диелгән спектакль булачак Аяз Гыйләҗевнең. Бик минем өчен котлаулы эш булды дисәм була. Алган әйберләрне бик сөйләп бетермим инде. Сер булып калсын. Килегез 16 көнне барсын да күрәчәксез. Һәм искиткеч булачак. Һәм инде шулай менә 15 безнең инде Айгөл Әхмәтгалиеваның Капка драмасы. Шулай без тамашачыларыбызны көтеп калабыз. Безнең театр ишекләре сезнең өчен һәр вакыт ачык, килегез. Рәхмәт. Менә инде яшь йөрәкләр Казанда да куелган бар иде, Камал театрында да шулай ук. Менә башка әсәрләр буенча Казанда да ялгышмасам спектакльләр куелмаган иде. Менә Капка белән Булан турында сөйләп алмассызмы? Булан, дөресен әйткәндә, Аяз Гыйләҗевнең Баласын җыйган Булан үзеннән. Аны инде без Булан дип атадык. Менә Капка, Булан, бу бит инде символик образлар. Менә Капкага килгәндә, бу шәхсән минем үз фикерем. Хәтта менә спектакльне чыгарыр алдыннан мин төш күрдем. Минем капкалар, алар басып тормадылар, һавада эленеп тордылар, менә сихри булып. Һәм бер генә капка түгел, берничә капка булып күрдем мин. Һәм мин шушындый үземә нәтиҗә ясадым. Менә Аллаһ Тәгалә тарафыннан кешегә ниндидер юллар бирелә. Һәм инде кеше шушы бер юлны сайлый, һәм шушы юл буенча бара. Һәм инде менә шушы күргән мин капкаларны да, менә шушы кеше ниндидер үзенең бер капкасын сайлап ала, һәм шул капкадан кирип китеп башлана. Менә монда да безнең төп герой Касыйм, аны инде безнең театрыбызның артисты Разил Фәхретдинов башкара. Менә ул да, мин уйлыйм, менә шушы берничә капкадан ул менә бер капканы сайлап кирип китә шушы дөньяга. Ул инде туган нигезен ташлап Камчаткага китә һәм инде анда рус кызына өйләнеп, шунда дөнья күрә, әниләр әтисен, әнисен сагына. Менә теге күп сөйләмим, кайбер әйберләр сер булып калсын, Фердинанд әйтмешли. Менә шушындый драматик пьеса дип әйтәсем килә инде. Капка символик. Күп кенә татар халкы шушы спектакльне карап инде үзенә бер гыйбрәт кыла. Шуннан бәйме Капка белән татар халкы. Капка, Булан спектакленең актуальлыгы нидә? Әйтик, безнең бит инде баш ир, хатын муен. Ә монда киресенчә. Һәм алар минемчә гомергә актуаль булып калачаклар. Нәрсә әйтәсе? Дөрестән дә ниндидер үзе дәрес алып, гыйбрәт алып чыга шушы спектакльдән.
Менә сорауга килгәндә, ни эшләп булан, ни эшләп менә шушы спектакль. Беренчедән без 2020 елда безнең театрыбыз Аяз Гыйләҗев исемен алды. Һәм инде без зур гастрольгә шушында беренче тапкыр театрыбыз Камал театрының зур сәхнәсендә чыгыш ясаячак. Һәм без шушы театрның исемен йөрткәч, Аяз Гыйләҗевне, без аның спектаклен алып килмичә берничек тә булдыра алмыйбыз. Шуңа күрә безнең театрыбызда хәзер инде бу как символ кебек Аяз Сабыйның спектаклен үзебез белән һәрвакыт бәлки йөртербез, бәлки безнең сәнгать җитәкчебез ничәдер елга бер Аяз абыйның әсәрләрен сәхнәләштерер дип тә өметләнәбез. Рәхмәт зур җавапларыгыз өчен. Монда әйтеп китәсем килә, менә йөзек алып килдем. Бу эксклюзив йөзек. Бер кайда да юк. Моны мин булан спектакль чыгам. Булан менә монда килдем. Чөнки сценография буенча анда безнең урман күренеше, абагалар бар. Һәм инде монда абага. Бу бер кайда да Искиткеч мотор йөзек. Җавапларыгыз өчен рәхмәт. Шулай ук әйтеп китәсем килә. Билетларны безнең тамашачылар Камал театры сайтында ала алалар. 14-15, 16 февраль көннәрдә Камал театрының сайтында булачак ул спектакльләр. Спектакльләр булачак Камал театрында, билетларны сайтта ала аласыз. Сорауларга күчкәндә инде менә һәрбер алып баручы бит инде үзенә кызыклы булган сорауларны бирә. Менә шулай да мин гел тамашач үзебезнең килгән кунакларга сорау бирәм, ул миңа чыннан да кызык. Ничек сез менә актерлыкка килдегез? Ничек актерлык юлын сайларга булдыгыз? Бәлки сезне берәр кеше этәргеч буларак бар актерлыкка дип әйткән, яки инде сезнең үзегезнең кичкенә вакытта ниндидер менә шәхесне кайдадыр күреп, минем дә аның кебек буласым килә дигән уйлар туып, Безнең мин җавап бирим башлаймы? Мин үзем, минем әнием татар теле һәм әдәбият укытучысы, һәм инде ул үзе татар телен, сәнгатен балаларга тәрбияләгәнгә күрә, ул мине дә үзе белән балалар белән театрга алып бара иде, спектакльләр карарга. Мин Гашыйклар тауын белмим ничә тапкыр гына караганмындыр үзебезнең Чаллы театрында. Һәм инде Әлдермештән Әлмәндәр, Зәңгәр шәл, ул инде безнең телевизион Камал Академия театры һәр вакыт күрсәтәләр иде. Шуларны карап, ничектер, шуларга сокланып, артистларга шундый ниндидер мәхәббәт уянды. Һәм инде мин һәр вакыт менә бик чактан мин артист булам дип әниләргә дә әйтә идем, алар каршы килмәде. Наоборот, ничектер ярдәм иттеләр, менә шунда укырга керерсең дип. Музыка мәктәбендә укыдым. Музыка мәктәбендә укыганда әле ничектер дирижер булырга да хыялландым. Әмма ләкин шулай бу инде сәнгать. Минем хыялым менә шулай тормышка ашты. Үзенчәлек биргән. Мин пародия остасы. Мин артистлар пародия ясыйм, тавыш белән, пластика белән. Һәм инде радиосыннан шундый яңалык ишеттем. Халык театрына ДК Энергетика, Илдар Хаҗиев актерлар җыя, төркем җыя дигән яңалык ишеттем. Һәм инде ДК Энергетика юл тоттым. Һәм инде мин 2 ел 10-11 классларда укыганда Илдар Хаҗиев җитәкчелегендә халык театрына йөреп киттем. Ул беренче тапкыр безне шунда ул вакытта Татарстан телевидениесе иде. Телевидениегә алып чыкты. Мин беренче тапкыр гастрольләргә чыктым. Һәм инде үзе язган, Илдар абый үзе язган Үзелгән өмет спектаклендә мин инде беренче ролемне уйнап, менә шушылай итеп театрга карата мәхәббәтем уянып, менә шулай итеп юлымны дәвам иттем дип әйтәсем килә. Рәхмәт, Фердинанд. Һәм минеке заварак булыр инде. Барыбер сөйлим инде. Мәктәптә укыганда шулай ук мин бик күп һөнәрләр белән шөгыльләндем. Баскетбол белән, борьба белән, көрәш инде. Һәм 9 класста мине әни театральныйга этәрде. Анда ниндидер шундый ни бар иде, түгәрәк дисәң була. Һәм шунда йөреп, мин бөтен булган мероприятиеларда ведущий булып, алып баручы булып, уйнап, шулай ук 11 класска хәтлек җитеп, 11 класста инде аннары озак уйламыйча
театральныйда булганда әле калган һөнәрләр шулай ук бар иде. Шулай ук көрәш, баскетбол. Ләкин барыбер театрга борылып, театрга киттем мин. Башта Уфага барып карадым. Уфада үттем мин. Аннары ничектер күчтем мин, ничектер коммерциягә эләктем мин. Аннары тәктем. Уйлап карыйга та куя барып була икән. Казанга киттем. Казанга нигә шалтыраттым да, мин Казанга киттем. Казанга киттем. Фәрит абыйны белмидерим мен. Гомумән. Аннары кергәч менәм дә Фәрит абый җыяды. Безнең Земфира Адиповна дигән ни бар иде. Миндә укытты. Әйе. Ул әйтте, менә Фәрит абый монда җыяды. Кирип кара әле шунда ди. Ярый дим. Кердем инде мин. Кердем, сөйләдем. Шунда ук ятладым мин татарча шигырьне. Мин урыс группасына дип барадыр идем. Уруска әзер идем. Татарча әзер түгел идем. Шунда ук ятладым мин кергәнче тиз генә ятладым да дидер шигырь бәлки генә ул шундый. Ятладым да кердем мин сөйләдем. Сөйләдем татарча шигырьне, аннары басняны татарча оныттым. Басняны сөйләдем. Әйе. Әйе. Аннары монолог юк иде татарча. Фәрит абый әйтәм, Фәрит абый монолог татарча юк. Татарча монолог юк дим. Русча бар дим, русча сөйләләм дим. Сөйләде. Ярар сөйләдем мин. Ярар. Так, беренче турны үттем, аннары икенче турны еле-еле ничектер үттем инде шунда. Өченче турныдан ничектер үттем дә, монда да әйттеләр, коммерциягә үтәсең диделәр. Ярар дим. Алайса мин киттем дим инде, коммерциядә монда бик кыйбат була дидем минем өчен. Шуңа күрә мин киттем. Аннары миңа Земфира Адиповна шалтырата, менә монда Бауман урамында булганда. Мин уже бүтән документларны җыйдым, бүтән документларны җыйдым, оригиналларны алып киттем, мин уже все китеп барам. Уже фотога төшәм, Бауманда все, мин монда бүтән булмыйм дип, имеш. Аннары миңа Земфира Адиповна шалтырата, ни дин. Менә сез нигә үтәсез дип бюджетный урынга шундый инде. Мин алайса ярай. Мин калам дим, алайса кире киттем дә инде, бүтән документларны кире тапшырдым да, менә шулай. Әлеге вакытта Шаулы театрында Фәрит абый да укып. Шулай. Менә берәр нинди Фәрит Рафкатовичның сезгә актерлык буенча әйткән Тәгълим напутствиесе исегездә калдымы? напутствиесе. Ой, гына сез хәзер мәс сорагач, бик күп әйбер әйтте, бик күп әйбер истә. Иң төгәл калган менә Фәрит Рафкатович теләсе шундый. Шаулы театрына киткәндә, ул безне барыбызны да җыйды бит инде. Һәм Җыйгандыр инде. ул безне барыбызны да җыйды. Һәм ни, нәрсә диде ул? Искә генә төшерсәм шуны. Әйдә, прямой эфир бара. Озак уйлыйсың, монда Гафу итегез. кисмиләр. Шунысы бар шул. Искә төшермим. Яра гафу итегез, искә төшермим. Аннары беренче язармын мен. Искә төшереп. Программа ахырында бәлки тагын бер тапкыр шуңа Бәлки искә төшерә. Исегезгә төшерә торыгыз. Сезнең өчен менә актерлык нәрсә ул? Менә шул җөмләне дәвам итеп бер сүз белән нәрсә әйтә аласыз? Актер ул Актер ул күңел халаты. Актер ул гаилә. Мин шулай диләр иде. лейтенант. Әйе, гафу итегез. Бер сүз, Бер бер сүз. җөмлә. Актер ул гади кеше. Гади кеше. Гади кеше. Гади кеше. Актер ул гади кеше. Менә бит инде актерларның ничек дип әйтим, эшләме бәлки инде бренди зур рольдә уйнагачтымы, теге йолдызлык шире дигән авырту барлыкка килә кайберләүләрдә. Менә сез ничек уйлыйсыз, кайсы мизгелдә барлыкка килә ала ул? Актер ул йолдызлык, ул бит гади кеше берничә йолдыз шире белән ширли алмый. Без бит инде гади кешеләр. Ул кешенең холкы, характеры. Получается, баштан ук ул аңарда бар. Ә инде менә бу йолдызлык шире инде аңа әз генә ничек диләр әле калкырга ирек бирәләр икән. Мин болай дип әйтер идем. Чын талантлы артистта бер вакытта да йолдызлык Менә шире дөрес. Әгәр дә ул чын артист икән. Артист тыйнак булырга тиеш, шулай бит Талантлы, инде. чынлап та артист икән. Анда андый йолдызлык шире. Хәзер дөресен әйтеп карыйм. Әйтәм. Йолдызлык шире ул килеп чыга, актер үзенең коллегаларын күрми башлагач. Үзен сәхнәдә бер үзен генә тоя башлагач. Менә шуннан ул бүтән бер туада. Сәхнәдә ул күренә, ул тамашачыга. Тамашачы аны сразу күрә. Чөнки ул аерыла башлый. Кешеләрне күрми, ишетми нәрсә әйткәннәре. Шуңардан туа йолдызлык шире.
Ләкин әлеге вакытта безнең театр буенча андый бер юк. Гомумән булмастыр да дип уйлыйм. Чөнки безнең шундый татулык, Менә мен гаилә дидем. Бездә Әй. чын-чынлап менә тату гаилә. Бездә менә чын-чынлап дуслык, без бер-беребезгә ярдәм итәбез. Шатлыкларны бергә уртаклашабыз. Безнең менә чәй бүлмәсе бар. Әйе. Ул Ул легендар. Әйе. Ул инде без анда тәмләп чәйләр эчәбез. Менә туган көн, төрле бәйрәмнәр булсын, тәмле күчтәнәчләр алып килеп, без шунда инде үзебезнең уртак фикерләребезне аралашабыз, көлешәбез, җырлашабыз. Шулай бит Алсу? Әйе. Беләсезме, бер әйбер генә шул чәй бүлмәсе ул безнең символик әйбер кебек. Чөнки безнең элекеге бинада да чәй бүлмәсе бар иде. Безнең Лида апа, ул безнең костюмер, ул һәрвакыт чәй тәмле, мәтрүшкәле чәйләр әзерләп куя иде. Һәм инде бу бинага күчкәч, без бөтенебез чәй бүлмәсе эзлибез. Чәй бүлмәсе юк, каралмаган проектта. Елена Валиева карамаган. Һәм без ул чәй бүлмәсен бит таптык, сәхнәгә керер алдына безнең шундый артистларның костюм анда безнең костюмер үтүкләп тә ала инде, отпариватель белән. Шул бүлмәне без чәй бүлмәсенә әйләндердек. Шулай ук самовар тора, өстәл тора, диван тора. Шын мәгънәсендә әйтәләр бит татар чәйсез тора алмый. Шулай. шулай. Менә ни өчен алма агачыннан алма ерак төшми дип әйтәләр. Бары көчле. Тамырлары көчле. Ул бит безнең алма. Менә бу әйберне мин болай дип әйтер идем. Менә хатын-кыз кияүгә чыгар алдыннан әби бабаларыбыз алма агачыннан ерак төшми. Син кызым кияүгә чыкканда аның әтисен кара диләр. Әгәр дә аның әтисе, мәсәлән, яхшы кеше икән, димәк синең ирең дә нәкъ шундый яхшы кеше булыр дип. Менә шуннан чыгып әйтелгән мәкальдер дип уйлыйм инде мин үзем. Менә бәхет өчен сезгә нәрсә кирәк? Нәрсә сезне бәхетле итә? Бәхет өчен бу сорау Мин болай дип җавап бирер идем. Әгәр кеше исән-сау була икән, аның сәламәтлеге була икән, димәк ул бәхетле кеше. Исәнлек, саулык булганда бөтен әйбердә була. Менә мин бу шәхсән минем үз фикерем. Рәхмәт. Сәламәтлек, әлбәттә, һәр кешедә сабырлык булырга тиеш. Менә шул бәхет үзеңне сабыр, менә тыя белсәң, кайбер әйбердә телеңне тыя белсәң, начар гадәтләрдән тыя белсәң үзеңне, син чыннан да бәхетле буласың, сине кешеләр дә хөрмәт итә. Миңа калса, менә шушында инде син күзеңне рәхәтләнеп ачык дөньяда ачык итеп йөртә аласың. Шушыдыр бәхет. Гаиләң яныңда булганда, барысы сәламәт булганда, балаларың шатланып өйдә көлгәндә, менә шул чыннан да бәхет. Һәм эшеңдә инде син уңышлы, яраткан, хезмәттәш, коллега булганда. Рәхмәт, Фердинанд. Бәхет ул нәрсә икән, аңарга әле җавап тапмаганнардыр. Яңарак кына бер-ике атна элек бер кеше белән шушы турында бәхәс ачтык, бик зур. Һәм шундый нигә килдек нәтиҗәгә? Нәтиҗә бу шулайрак бит. Шундый нәтиҗәгә килдек. Бәхеткә җавап әле юк. Ну, әйтеп буланы, һәркем үзенчә күрә үз бәхетен диеп. Ләкин гомумән караганда бәхет нәрсә икәненә җавап юк. Яхшы, рәхмәт. Менә агач булып уйнар өчен актерлык осталыгы кирәкме? Ничек кирәкмәсен диен. Менә Җилдән дә селкенергә кирәк. һәрбер Ул нәрсәне этюд беренче курс. һәрбер нәрсәне эшләгәндә, һәрбер нәрсәне башкарганда, әлбәттә, актерлык осталыгы кирәк. Әлбәттә, ул беренче табигый талант, икенчесе инде ул белем алу. Менә сезнең театрыгызда репетицияларыгыз нәрсәдән башлана? Менә әйтәде сезгә режиссерыгыз иртәгә яңа спектакльгә эш башлаячакбыз дип. Менә ул эш нәрсәдән Безнең башлана? инде сәнгать җитәкчебез Олег Медярович тренинглардан башлый репетицияне. Без башта җылынабыз, тренинглар эшлибез. Аннары инде әлбәттә спектакль эшләр алдыннан ул өстәл артында эшләү, анализ ясау, әсәргә, персонажга. Рәхмәт. Ул безнең бик кызык үтә. Бу тренинглар алар кызык үтә инде. Тренинг кына түгел, менә мәсәлән, шул ук менә
беренче тапкыр аласың ул произведениене. Нинди хисләр тоясың менә Фердинанд? Менә бирделәр сиңа пьесаны, сиңа теләсәйдән дә Куркам. Куркам. Курку хисе. Курку хисе. Курку һәм ничек әйтергә курку һәм әйтеп булмый. Кызыксыну, менә кызыксыну. Шул хәтта кызыксыну булдыра алам мин, юкмы? Шуңардан уяна курку. Ләкин шул хәтта кызыгу, теге ничек соң әйтеп карасаң, мен шулайрак уйлый башлыйсың да, аннан ничектер җиңеләп китә ул. Әлегә буйда анда бик ярдәм итә. Мәсәлән, сорыйсың, ни өчен соң әлегә менә булай әйтергә мөмкин соң? Әлегә бәйкән үзең уйлап кара. Уйлый башлыйсың да табыла ачы. Менә Шаллы театры Татарстанда бит безнең алашкыр театрлар күп. Менә Шаллы театры нәрсәсе белән аерылып тора? Һәрбер театрның үзенчәлеге бар бит инде. Нәрсәсе белән бер факлык тора ул. Үзенчәлек. Менә Шаллы театрының үзенчәлеге нәрсәдә? Әлбәттә, үзенчәлек ул һәрбер театрда бар. Хәзерге вакытта безнең театрыбыз менә урысча әйткәндә генә эпоха возрождения диләр бит. Шуның кебек безнең театрыбыз 30 ел, ул икенче режиссер, баш режиссер аны җитәкләгән, ул безнең Фаил Ибраһимов. 30 ел театр гөрләгән. Фаил абый шәп-шәп кенә кабатланма спектакльләр чыгарды. Ул спектакльләрне тамашачы әлдә хәтерли. Һәм инде һәрбер замананың үз вакыты, үз актуальлыгы, әйме? Хәзерге вакытта менә Олег Модярович, ул заманча, ул яшь, ул амбициоз, үзенчә менә театрны күрә һәм шул юнәлешкә алып бара. Ниндидер яңа менә символик әйберләр таба. Спектакльдә гына түгел, гомумән театрны алыйк, әйме? Монда башка службаларда керә шулай ук. Театрның мөнәсәбәте, артистларның мөнәсәбәте, артистлар безнең труппа шул гаилә булып калды. Безнең ниндидер үзебезнең бер җылылык бар. Шаллы театрына калганда без бәләкәй, ләкин зур күңелле гаилә. Һәм шуны да әйтәсе килә. Безнең театрда артистлар бер-берсенә охшамаган. Без һәрберебез төрле үзенчәлекле. Бу сорау буенча Фәрит бик кызыклы әйбер әйтте Шаллы театры турында. Ул бит инде әлеге вакытта бездә спектакль куя, окшарлык. Һәм бер репетициядә әйтте ул, сезнең театрыгыз ди, елмаю театры. Һәрберсе елмаеп, нәрсә булса елмаеп йөрер. Һәм мин аның белән килешеп куйдым, чөнки чынлап та шулай. Барсы да шундый ниләр инде, ничек әйтергә соң? Шундый җылы күңелләр. Мин монда килгәндә, монда Шаллыга килгәндә, минем мендәрем дә, юрганым да юк. Һәрберсе, мендәрең бармы, юрганың бармы, бүтән әйберең бармы? Итләр дә алып киләләр, бәрәңге дә алып киләләр. Бүтән әйберне табып бирәләр, шундый ниләр. Ничек әйтергә дә белмәссең. Җылылар, җылы. Рәхмәт җавабыгыз өчен. Хәзер инде киләсе сорау әкият табышмак булачак. Сезгә бер әйткәндә поверхностный бер әкиятның истәлеген сөйлим. Сез инде аны юк, сез аны исемен әйтергә тиеш, әкиятның исемен әйтергә тиеш. Алар икәү тышкан кадәр батырлыклары бар аларның. Һәм шуңа карамастан ярты кара урман халкын куркыталар алар. Кәҗә белән сарык. Ләкин алайда әйтәсем килә. Менә хәзерге заманда бит инде кызганычка каршы китаплар бик күп укылмый. Күбрәк интернетта карала, социаль челтәрләрдә барыбыз да утырабыз инде. Һаманда ниндидер кешеләр безгә дөньяда ничек яшәвен исбатлыйлар һаман инде. Өлкәнрәк кешеләр инде алар үз юллары белән эш итәләр, ә менә яшьләр дип әйтик инде, алар менә шул агымга кушылып, дөрес бит бу, бөтен кеше шуңа агыла, мин дә кушылыйм әле дип агылып китәләр. Ә менә үзең булып калыр өчен нәрсә эшләргә кирәк? Үзең булып калыр өчен. Үзең булып калыр өчен. Менә шул агымга кереп китмәсәң. Чөнки була бит шундый хәлләрдә, агымга кереп китмәсәң, син ак карга дип сине атыйлар. Менә ак карга да булмас өчен, менә ул агымга да кереп китмәс өчен, менә ул алтын урта койда ул. Бик уйланырга торган сорау. Уйлабыз. Бирелешмәсен өчен үз фикерләреңне тыңларга өйрәнергә.
Үзеңне тыңларга өйрәнергә. Үзеңне тыңларга өйрәнсәң, мин аның ул юл буенча китәм дисәң. Чөнки синең үзек фикерләрең алып бара. Калганы мөһим түгел. Иң баштан кайдадан барыбер киләдер дип уйлыйм. Нәрсәгә дә карамастан, син әти-әнигә карыйсың, үзеңнең тамырларыңа карыйсың. Монда инде синең менә балачактан биргән хулкыңнан, характерыңнан тора. Әгәр дә син ведомый икән, син нәрсәгә дә карамастан, син ярәсең дә китәсең теге. Әйтсәләр сикер дип син сикерәсең. Ә инде үзеңнең хулкың көчле булса, көчле рухлы кеше булса, менә бу стержень инде. Шулпан? Әлбәттә инде мин килешәм хезмәттәшләрем белән һәм инде әйләнә тирәдәге мөхит. Бу әлбәттә шулай ук аның этәргече, әйләнә кем белән аралаша, кем белән ул дус. Мин шулай дип уйлыйм. Ә менә яхшы кешене начар кешедән ничек аерырга өйрәнергә? Дөньяда бит төрле кешеләр була, яныңда да, хәтта автобуска кергәндә дә менә бузылып китмәсен өчен дип әйтәм. Менә шулай да сез бит инде әниләр, менә балаларыгыз садикка йөридер, мәктәпкә йөри беләнчә, менә төрле балалар да була бит инде шулай. Менә балаларыгызга сез нинди фикерләр әйтәсез? Юк, аңлыйм инде мин теге, моның белән уйнама дип әйтмисең алай да. Менә ничек аны аңлатырга менә балага ничек дип әйтим инде. Менә хәзер балалар без әгәр дә бәлки чакта икенче төрлерәк булсак, хәзер балалар бик тиз фикерлиләр, бик тиз үсәләр, алар бөтен әйберне аңлыйлар. Шуңа күрә мин үземнең балага әйтәм, улым, исән-сау булып, кешелеклек сыйфатларын югалтма. Син кешелекле булып кал димәм. Һәм ул бу фикерләр белән минем белән килешә. Һәм инде мин аны менә карыйм, ул үзенең дусларын да менә аңа кызыклы булган әйләнә тирәдәге дусларны сөйли. Менә ул нәрсә белән кызыксына, менә минем малаем. Ул нәкъ шушындый ук дуслары аның. Шушы әйбер белән кызыксына торган. Һәм инде мин һәрвакыт әйтәм, улым, исән-сау булып, кешелекле булып кал. Мин дә шулай улыма шундый ук сүзләр әйтәм, менә Шулпан әйтмешли. Һәм инде мин аңа барыбер теге кайчак борчылып та кайта бит инде балаем, нәрсәдер булган, бәлки сөйләшәсең, серләрен сорыйсың. Мин аңа гел әйтәм, улым, сөйләш. Син сорау бир, нигә син менә шулай әйттең, нигә болай, нигә тегеләй дип. Һәр вакыт кеше белән курыкмаска кирәк. Бәлки кеше сине хәзер синең сорауыңны аңлап та бетермәс, бәлки барыбер ул сорауга ул әйләнеп кайтачак, ул сорауны ул ниндидер нәтиҗәләр ясаячак. Менә мин аңа әйтәм, син шулай кешене тәрбиялисең. Бу ситуация яңадан сине тәрбияли. Элек менә безнең бар психология заманасы, элек безнең ул әйбер булмаган, әниләр андай әйберләрен бәлки әйтеп тә бетермәгәннәр, вакытлары да булмагандыр инде. Хәзер барыбер замана үзгәрә, балаларның воспитаниесе да үзгәрә, восприятиесе да үзгәрә. Монда инде миңа калса хәзерге замана баласын күбрәк ишетергә кирәк, тыңларга кирәк. Алсуга кушылып кына әйтәм, без менә мин улыма да әйтәм, улым, син минем дустым димәм. Без әти-әниләр аңа әти-әни буларак та һәм аңа дус буларак та булырга тиеш. Теге менә бала юмылмасын өчен, ачылсын өчен, әти-әнисе белән сөйләшсен өчен син аңа дус булырга тиеш. Менә сезнең балаларыгыз театрга йөридер инде теге әти-әниләр белән киләләр бит. Спектакльдә уйнаганнары бармы аларның? Яки сез теләр идегезме менә аларның да актер булып китүләрен? Минем алай хәзерге вакытта икенче гимназиядә Чаллы шәһәренең икенче гимназиясендә белем ала, 1нче сыйныфта. Әнем узган елны безнең Әбүгали Сина спектакле чыкты. Ул анда ул спектакльдә катнаша. Һәм инде хәзерге көндә ул безнең театрыбыз артистлары, Шулпан Садыкова белән Энҗе Шиһапова, Татарстанның атказанган артистлары театр түгәрәге алып баралар шушы икенче гимназиядә. Һәм инде ул анда йөри, бик яратып йөри. Кая гына йөреп карамадык, барыбер иң яратканы шушы театр түгәрәге. Белмим, мин барыбер каршы
үзе нәрсә сайлый инде монда балага каршы сүз әйтеп Әйе. булмас миңа калса. Мин инде күбрәк әтисенең юлын сайласын дип уйлыйм. Әтисе дигәннән минем малай Раян. Узакка китмәдем ул. Мин монда просто күңелле генә тыңлап утырам. Җайлы инде миңа, рәхәт. Сорауга җавап эзләп Алсуның малайы сәнгать юлы буенча тартылса, минем малай киресенчә безнең әтиебез спорт өлкәсендә. Шуңа күрә минем малай да инде спорт өлкәсендә дзюдога йөри. Фердинанд. Синең балаларың кая йөри? Мин инде һәр хәлдә тырышам теге үземчә кызыклы сораулар бирергә. Фердинанд, син бик моңсуланып утырдың. Юк, моңсуланып утырмам. Сиңа күчим әлеме? Менә яшь йөрәкләрдә Әйе. төп герой ул бит инде теге сугыштан кайтып үзенең яраткан сөйгән кызын коткара дип әйтелгән. Ә синең яраткан кешең өчен нинди подвиглар ясаган? Ник подвиглар ясаганым бар Әйе. яраткан кеше өчен? Камерага карап, Бәлки Шәхси тормышка кермибез дигән идек. юк, Синең фикерләрең? мин бит сорамыйм менә шундый кеше дип. Мин гомумән әйтәм, менә яраткан кешеләр алар бит инде. Син менә мәхәббәт турында уйласаң, ә мин укыйм бәлки. Яни турында сораганмындыр. Инде там бер сорауны кайтыгыз әле. Бурыч әйткән, нинди подвиг ясаганың бар? Нинди Яраткан подвиг кешеләрең ясаганым бар? өчен. Мин монда гомумән алып җавап бирәм. Мин яраткан кешем өчен һәм яраткан кешеләрем өчен нәрсә кайда булсам да, нәрсә эшләсәм дә гел любой эштән, һәр эштән üzülеп китеп килеп җитәләр. Алар ясалар, китсәләр, ишетсәм мин бер нәрсә булды дип бөтен эшендә эшләдем. Алар өчен. Синең йөрәгең бушлаймы? Йөрәгем әлеге вакытта минем эш белән генә мавыга. Димәк, безне караучы кызларның өметләре бар. миңа языгыз. Кастинг үткәрәм. Ярый, рәхмәт. Хәзер инде уенга күчик. Мин сезгә безнең танылган татар җырларыбызның сүзләрен урысча укыйм. Сез инде аларны тәрҗемә итеп җырлап күрсәтергә тырышасыз. Әзерме? Җырлап сөйлә инде син. Долго стоял мой конь, не бежал. Озак торды, Атым чапмады. Там не нәрсә күп булмый улыйм. Бу җиңелдән инде. Җиңел сораулардан башлыйм. Киләсе җыр. Помнишь, я тебе на память подарил платок? Там были 2 голубя. Но мы все равно не были вместе. Тагын бер тапкыр. Күгәрченнәр. Помнишь, Юк. Әйдә. помнишь, я тебе на память подарила платок? Хәтерлисең исемдә хәтерлисең. Юк, юк. Мин сиңа яулык биргән идем. Бүләк иткән идем. Так, Җырлап бирергә кирәк. тагын бер кабатагыз әле. Помнишь, Хәтерлисең. я тебе на память подарила платок? Там было 2 голубя, но мы все равно не были вместе. Әйе. Җырның исеме? Бар күгәрчен? Юк. Припевның беренче сүзе. Мин белмим, гафу Мин итегез. белмим бу җырны. Әйе. Беләм син дигәнә. Әйе. Рәхмәт, киләсе җыр. Соловей, загнанный в ивы.
И что я его ищу? Соловей взлетел в мою душу, как же тут мне не спеть? Сандуғаш кірді көңілге шума. Сандуғаш кірді көңілге, жырламай көзіңнен ей шума. Кім жырлай әлі? Салават. Келесі жыр. Друзья мои, я вернулся. Друзья мои из дальних стран. Әлі зәңгір шәлің. Достарым. Сәлем әйттілер, яқын ярарым. Кім жыры? Болат жыры? Міне, шулай. Пощады не будет. Әлі Перед тобой собрал цветы дремучего леса. Смотря на твое сияющее лицо, смогу ли я с тобой посекретничать? Перед тобой собрал цветы дремучего леса. Смотря на твое сияющее лицо, смогу ли я с тобой посекретничать? Помощь зала. Мүмкін ме? Ну, сірекер айтам, бұл халық жыры. Орманарға кірді. Жоқ. Перед тобой собрал цветы дремучего леса. Синің қолыңда. Қар орман. Смотря на твое сияющее лицо, смогу ли я с тобой Қар посекретничать? орманға кірген едім. Юк. Жүрегіне одаш. Ярарым. Yok түгіл. Ей, Бек сірлі жыр болды. бик сірлі жыр болды әлі бұл. Тағын бір рет қабаттайын дедім. Стоп, как оботлылом. Перед собой собрал цветы дремучего леса. Смотря на твое сияющееся лицо, смогу ли я с тобой посекретничать? Идәлі Фердина. Ейде Фердина. Сенің алдын оқы тек бәл бітірмеметін, мен сіз мен ағына бітірмәгізін. Бек сірлі жыр болды бұл. Күзләреңә қарап бар микән серләшәсе? Подсказка. Бигрәк әйбәт подсказка болды әлі бұл. Болмады әлі ол. Так. Бек жеңілдір енді ол. Барыгыз да Тағын бір беләсез. подсказка мені қабатта әлі. Күзләреңә қарап бар микән серләшәсе? Халық жыры ма? Әйттім ішін баштан о халық жыры деп. Жырның исемінде әйтеп кетсәгісі жеңесіз. Қар орманға кірдім. Тағы шол. Тоқмақла. Юк, ну менә Қарәлі, дұра мына. енді сіз жырлап та бердіңіз. Алларыма жиып алдым қар орман миләүшәсе. Қар орман миләүшәсе. Нұрлы йөзләреңә қарап бар микән серләшәсе. Жырның исемен әйтегез, инде жырлап та бердім бит. Жоқ, жырның исеме қызғанышқа қаршы. Түгел генә әйтеп булмый. Маған жауап тауып болмады. Картофель деген сөзге ошаған. Бәрәңгім. Менә прямое Так, звучание менә мында помощь картофель. залы келіп жетті. Әйдәгіз әлі алардан сұрайық әлі. Жыр белән болышығыз әлі. Картоф. Эй, Әйе. Келесі жыр Яни сіз қараса әзірме? икіні қоя мен аңнан. Жырны білмәңге. мында Әнес Бәтіріш те қойырған. Келесі жыр. То ли судьба надо мной смеется, то ли виновата я сама. Я люблю того, кто меня не любит. Меня любит тот, кого не люблю я. Біздің татар артистлары ушундай гына жырлар жырлайды.
2000 еллар башында бик популяр җыр иде ул. То ли судьба надо мной смеется, то ли виноват я сама. Эльмира Язмыш сайрам. әллә язмыш Шимаҗанова, Әйе. Язмыш көлләме, әллә әле билдәме, сөйгәнем миннән читтә, сөймәгән мине көтә. Киләсе җыр. Этот родник просыпается вечером. Уй, шишмә. Укып бетерим инде. Шишмә җидегән. Җидегән. Юк. Укып Тәрҗемә бетерим. итеп карыйк кайда. Этот родник просыпается вечером. Шишмә уяна. Шишмә уяна. Эх, пробегусь-ка я по своему саду. Кто вдохновлен, того не видно. Таныш булып киттеме? Бу эстрададыр. Әйе, Эстрада. монысы эстрада. Булар инде сезгә Беләсез инде сез бу җырны да бик яхшы беләсез. Яшьлегем шишмәләре. Әйе. Еракта Алыр ул югалмас шишмәләр. Рәхмәт. Һәм инде соңгы җырыбыз дип әйтик. Хәзермесез? Авырмы? Мин инде бик авыр дип әйтмәс идем мин аны. Анда сез барыгыз да беләсез. Сколько бы я ни смотрел на березы Поволжья, мне не надоест. Күпме карасам да карап туймый. Идел. Кайын бит. Кайында кайсы син? Аерылмый Тик торам, ялгыз кайында. Кышканмын. Мин аны син дип торам. Бик матур җырлыйсыз, рәхмәт. Фердинандның версиясе дөрес. Ник анда кайын юк иде бит инде. Әйтәм бит дөрес үк ник булды. Күпме карасам да карап туймый. Бу кайыннар. Идел буе кайыннарына. Кайын издин бит. Рәхмәт. Мен монда күрәм, куллар күтәрәләр, безнең сорау бирүчеләр бар бугай. Яля? Әйттек, башта әйттек, әйе. Әзрәк соңга калдыгыз шул. Ярый, аңлашылды. Тагын бер рәт кабатлыйм, 14-те, 15-те, 16-сы безнең гастрольләр Камал театрында. 14-те Яшь йөрәкләр Фатхи Бурнаш, 15-те Капка Айгөл Әхмәтгалиева, Болан 16 февраль Аяз Гыйлязов. Көтеп калабыз сезне барыгызны да. Тамашачы өчен дә менә җавап. Рәхмәт, Фердинанд. Мин өчсендә дә катнашам, килегез, көтеп калам. Менә сезнең каршыгызда яшь йөрәкләрдә Галимҗан утыра. Бу шипшин Галимҗан, мин Сәрби ролен башкарам. Әсмә. Әсмә. Мин Әсмә. Һәм инде егетләр, кызлар Фердинанд спектакльдә дә катнаша, Шулпан спектакльдә дә катнаша. Фердинанд, менә шул өч спектакльне алганда, кайсы роль сезгә күбрәк? Аңлыйм инде һәрберсен үзенчә яратасың. Менә кайсы катлаулы һәм кайсысы өстеннән авыррак иде эшләргә дип. Авыррак иде эшләргә. Фатхи Бурнаш яшь йөрәкләр. Ул роль минем өчен бик көтелмәгән булды. Мин башта артта бер бәләкәй генә персонажны уйныйдым. Как раз Галимҗанның бандасында бер малай иде. Идем. Бик шәп кенә уйлап тапкан мен персонажын. Анар әлегә бәйтте. Ялек Галимҗанны укып карар ди. И менә шулай укый китте инде ул. Аның тамашасын ничек яратканын белсәгез, Галимҗанны. Менә шушы Галимҗанны. Аның инде һәр шипшин фанатлары бар. Фердинандның. Бу турында сөйләшергә. Аның өчен аерым бер передача кирәк. Моны артистның һәрбер артистның яраткан үзенең тамашачылары бар. Әлбәттә.
Менә Шулпан әйтеп китте бит, безнең театрыбызда кабатланмас артистлар бер-беребезгә ошамаган. Һәрбер артистның үзенең тамашачысы бар. Һәм инде аны күреп була чыннан да теге тамашачы залында да. Менә бу артистны менә шушы тамашачы карарга килгән икән. Бу сорауны да инде сезгә бирәсем килә, менә бөтен рольләрегез арасында иң катлаулы образ кайсысы булды? Һәм нәрсәсе белән катлаулы ул сезнең өчен? Инде рольне эшләгәндә җиңел роль булмый. Алар һәрберсе үзенчәлекле. Һәрберсенә бер төрле урысча әйтсәк подход кирәк. Чөнки бит әле артистка кабатланырга да ярамый. Аның пластикасын уйлыйсың, аның хәрәкәтен уйлыйсың, аның тавыш тембры турында да уйлыйсың. Хәтта менә безнең әйтәләр инде артист театрда эшли юк, артист өйдә дә эшли. Менә хәтта мин үзем шәхсән үзем өчен җавап бирәм. Әгәр дә миңа роль бирәләр икән, булды. Мин төнлә йокламыйм. Чөнки ул минем башымда йөри, төнлә йоклатмый ул. Шул. Һәм инде син һәрвакытта эшлисең. Өйдә дә эшлисең син, театрда да эшлисең. Хәтта менә урамда барганда да син шушы роль турында эшлисең. Шуның турында уйлыйсың. Хәтта шушындый моментлар була, шундый вакытлар була. Кеше үтеп китә, син кешене күрмисең. Аннан кеше үпкәли Шулпан исәнләшми дә үтеп китте дип. Ә чынлыкта артист үз дөньясында, үз фикерләре, шушы үз уйлары белән булган була, шушы вакытта. Менә шуңа күрә мин менә бу сорауга менә катлаулымы, җиңелме, яраткан ролеңме, яратмаганмы дигән сорауга болай дип җавап бирер идем. Һәрбер роль эшләгәндә ул үзенчәлекле, һәрбер роль үзенчә бер төрле катлаулы дип әйтәсем килә. Һәм артистның шәхсән үземә һәрбер ролем кадерле, һәрберсен яратып эшләргә һәм ул минем иҗат җимешем. Алар һәрберсе иҗат җимешләремне мин инде яратып һәм кадерле итеп башкарам. Һәм һәрберсен менә рольне бирәләр бит инде, мин рольләремне ыргытмыйм. Менә эшлибез рольләр, алар минем сакланып баралар. Документ булып сакланып баралар. Берсенә очасың, икенчесенә. Алар минем документ, чөнки ул сиңа бирелгән роль, ул синең документтың кыягаз формасында бирелә бит. Ул синең документ. Әле аны язып теге бирәләр уңышлар сиңа дип. Ул инде син аны кадерләп, минем өемнең түрендә алар сакланып торалар. Чыннан да Шулпан белән дә килешәм, чөнки менә кайсы бармакны төшмәсәң дә бер төрле менә балаларны ничек яратасың, әйме? Бер баланы ныграк яратасың дип әйтеп булмый бит. 3 балаң бар икән, 5 балаң бар икән, 5-сен дә бер төрле, бер тигез яратасың. Синең йөрәгең дә бала туган саен ул икегә ярылмый, ул зурая гына дип уйлыйм инде мин. Монда да бу рольне ныграк яраткан идем, бусын әзрәк яраткан идем дип әйтеп булмый. Әмма дә ләкин менә һәрбер артистның миңа калса роль чыкканда ниндидер тәэсирләре, истәлекләре кала. Минем шундый бер мин бар. Авырлык та түгел инде ул, әмма дә ләкин безнең шәһәрнекта Брежнев чыкканда миңа роль бирделәр. Без анда үзенчәлекле спектакль, моноспектакль дип әйтәм, чөнки без үзебезнең персонажны сөйлибез. Без аны диалог белән генә түгел, ә менә сөйлибез инде. Һәм монда күзгә карап партнер белән интим сәхнәне уйнарга кирәк иде. Менә полностью интимны уйныйсың. Минем өчен беренчедән партнерның күзенә һәм партнерның күзе аша менә шушы интимны инде бит инде бөтенләй хатын-кызга хас түгел әйберләр, ул бит инде икәүдән икәү генә була торган әйберләр. Ә монда менә сәхнәдә тамашачы алдында күрсәтү минем өчен репетиция вакытында катлаулы булган иде. Мин ияләшәлмәдем, ә яңадан соң инде үземә ниндидер фишкалар табып, тәм таба башладым. Рәхмәт җавапларыгыз өчен. Тагын бер сорау бирәсем килә. Менә спектакль вакытында кайбер вакытта тамашачылар кул чаба башлый. Кирәккә дә, кирәкмәскә дә. Мин гел шуңа шаккатам. Спектакль беткәчтен артистлар баш ергә чыкканда яртысаларны ишеккә таба чаба башлый. Өйгә кайтып китәргә. Әйтәм, менә шул спектакль вакытында чабып торган кешене спектакль ахырына калдырып, вакытлыча артистлар сәхнәгә чыгып басып, матур итеп кул чабып, аларга рәхмәт әйтер урынына, әйтәм, спектакль уртасында кул чабалар. Әмма сез моңа ничек карыйсыз? Спектакль вакытында кул чабуга. Ул спектакльнең тамашачының әзерлеге миңа калса.
Төрле моментлар була. Мәсәлән, спектакльнең уртасына җитәсең, тамашачы әле җылынмаган. Кайчак спектакльнең пәрдә ачылу белән тамашачы алкышлар белән каршы ала. Бу инде миңа калса һәр көннең, һәр спектакльнең темпоритмы бар. Ул аңардан да тора. Тамашачы белән ничектер бер дулкында яшисең бит инде син. Бер нигә әйләнәсең, әйме? Бер организмга. Организмга менә шуны да әйтеп китәсем килә. Безнең бит инде ике залда да кече зал бер, зур зал, ике залда да безнең параллель рәвештә спектакльләр бара, төрле жанрдагы спектакльләр. Һәм инде менә кече залда безнең инде менә ике яңа премьера чыкты. Хәлбуки Хәсән Туфан һәм Хәлбуки Фатих Кәрим. Менә нәрсә әйтәсе килә? Менә шушындый форма, кече форма дип әйтәсе килә, кече формадагы спектакль. Тамашачылар бер рәттән актерлар белән яшиләр. Шушы вакыйгаларга, шушы ситуацияләргә кереп китәләр дә, шу спектакль һәм спектакльдә алар яшиләр. Һәм миңа менә шунсы да ошый. Бу бит инде Хәсән Туфан, Фатих Кәрим, алар мәктәп программасына керелгән. Балалар укып кына калмый, театрга килеп, шушы язучылар турында карап, аралашып, менә утыралар дип әйтәсем килә. Һәм инде спектакльдан соң кайтып китмиләр балалар. Үз артистлар белән бер рәттән уй фикерләрен, үзләренең кичерешләрен менә шушында җиткерәләр дип әйтәсем килә. Һәм инде соңыннан фотога да төшәләр. Әлбәттә, баланың күңелендә уңай фикерләр кала һәм бала иптәшләренә сөйли, әти-әнисенә, туганнарына кайтып сөйли дә театрга киләләр бит инде. Шулай бит, Фердинанд? Шулай, килешәм. Мин өстәмим, чөнки без сузабыз вакытны. Ярый. Менә бу минемчә бик әйбәт форма. Менә тамашачы спектакль эчендә утыра. Менә бу кече залда шундый каралган спектакльләребез бар безнең. Һәм инде соңгы соравым безнең тамашачыларыбызга нинди теләкләр белдерегез? Казан тамашачысына мин Сабырлык телим. сабырлык телим. Юк, алай түгел инде. Фердинанд. Җибри әйтәмен. Казан тамашачы без көтеп калабыз 14, 15 һәм 16 Камал театры сәхнәсендә. Инде барлык тамашачыларга мөхәббәт, сабырлык телим. Кадерле яраткан тамашачыларыбыз, театр сөюче дусларыбыз, без сезне менә рәхәтләнеп көтеп калабыз. Безнең спектакльләргә килегез, рәхим итегез. Һәм инде тамашачыларга саулык, бәхет, шатлыклар, кайгы, хәсрәтләр урап узсын. Инде шатлыклы минутлар барчагызны күмеп торсын. Исән сау булык, бәхетле булык. Рәхмәт. Фердинанд. Мин тамашачыларга телим, безнең спектакльләрне караганда үзләрегезгә берәндә яңалык табырга. Шул. Сау булыгыз, рәхмәт. Җавапларыгыз зур рәхмәт. Бездә бүген кунакта Аяз Гыйләшев исемендәге Татар дәүләт драма театрының артистлары иде. Шулай ук әйтеп китәсем килә, билетларны спектакльләргә сез 14 билетларны сез спектакльгә Камал театры сайтында ала аласыз. Зур рәхмәт.